Исәміз Шолотова телеканалында яңалыклар вакыты студияда мен Румил Карамиев игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Шолода фонд компаниясы тарафыннан төзелүче йортлар проблемасы турында сөйләштеләр. Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Алексей Песошин урында күчмә киңәшмә үткәрде. Шоллыга беренче яңа автобуслар кайтты. Алар сентябрь аенда йөри башлар дип көтелә. 15 августтан Чаллыда игътибар балалар акциясы стартала. Ул бер ай дәвам итәчәк. Шәһәребездә укучылар иминлегенә ни дәрәҗәдә игътибар бирелә? Ләйсән Ханова ачыклады. Табигать сагында торучылар өчен яңалык, экологиягә зыян салынган очракларны хәбәр итүчеләргә матди ярдәм күрсәтеләчәк. Организм өчен нинди бал файдалы? Балны сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Хәбәрчебез материалында. Шоллыга беренче яңа автобуслар кайтты. Алар шәһәр проспектларында сентябрь айы башында йөри башлар дип көтелә. Газ мотор ягылында эшләүче 190 автобусның 68-е Тәбәнәк идәнендә. Алар физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр, кечкенә балалар, ата-аналар өчен уңайлы булачак. Электр транспорты предприятиесендә хәбәр итүләренчә автобуслар кондукторсыз булыр дип фаразлана. Анда электрон янчык системасы эшләячәк. Хәзер шоферлар, техник хезмәткәрләр туплау бара. Барлыгы 400 автобус йөртүче булачак. Автобуслар расписание нигезендә йөрәчәк. Все будет зависеть от пассажиропотока. Барысы да пассажирлар агымы нинди булудан тора. Әмма көтеп тору вакыты 12 минуттан артмаячак. Пик сәгатьләрендә нибары 6 минут. Әмма без пассажирлар шуны аңларга тиешбез. Җәмәгать транспорты иң беренче чиратта билгеләнгән расписаниены үтәргә тиеш. Бүген Чаллыда яңа фонд компаниясе тарафыннан төзелүче йортлар проблемасы турында сөйләштеләр. Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Алексей Песошин урында күчмә киңәшмә үткәрде. Анда президент каршындагы Дәүләт торак фондының башкаручы директоры Тәлгат Абдуллин катнашты. Нәтиҗәдә коллектор төзелеше өчен 80 миллион сум акча бүленәчәк ачыкланды. Бу 65-нче микрорайон өлешчеләрен ниһаять фатирлы итәргә ярдәм итәчәк. Орында безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова да эшләде. На решение по расчетам ТКП одного варианта 40 миллионов, другого 47. Вы считаете, да? То есть, ну и сейчас вот это, если здесь будет не 560, а еще 63-й квартал, 800. Да? То есть это еще одна труба, такая же 500, да? Коллектор төзелешенә бәйле проблемалар инде берничә ел дәвам итә. Аны һаман куллануга тапшыра алмыйлар, чөнки кимчелекләр бар. Фонд җитәкчелеге әйтүенчә, коллектор булмагач, Яшлык микрорайонында 65-10 һәм 65-04 йортларында эксплуатациягә бирү мөмкин түгел. Бүген коллекторны ничек итеп төзү бетерү турында сөйләштеләр. Я сразу говорю, да, то есть если что-то там случается, да, то есть я забываю, кто строил, да, то есть это спрашиваю свод канала, да, то есть. Поэтому справку будем давать такую, которую можно дать. Я про это же говорю, поэтому здесь месяц мы подождем. Коллектор төзелешенә хәзер Дәүләт торак фонды да кушылачак. Моның өчен фонд 80 миллион сум акча бирә. В перспективе жилищный фонд 63 микрорайон будет строить. Дәүләт торак фонды 63-нче микрорайонны төзәячәк. Без бүген фонд компаниясе белән финанс хезмәттәшлеген башлыйбыз. Максатыбыз акча әйләнеше барлыкка килсен һәм фонд объектны куллануга тапшырсын. Дәүләт торак фонды коллектор төзелеше өчен биргән акчага 65-нче микрорайоннан фатирлар сатып алачак. Аның төгәл саны килешү төзегәннән соң ачыкланырга тиеш. Коллектор төзелешен башка трассадан дәвам итәргә җыеналар. Бу яраксыз урынны әйләнеп үтәргә мөмкинлек бирәчәк. Коллекторны эксплуатацияләүдә күпкә җиңеләя. Ул 65-нче генә түгел, 63-нче микрорайонга да хезмәт күрсәтәчәк. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Шолотова яңалыклар. Бүген Нур яшьләр үзәгендә партиялар өчен җирәбә үткәрелде. Анда бюллетеннәрдә партияларның нинди тәртиптә язылачагы билгеләнде. Җирәбәдә фирка вәкилләре катнашты. Исегезгә төшерәм, сайлауларда катнашу хукукына 4 партия, бюллетеннәрдә Бердәм Россия беренче, Гадел Россия икенче, ЛДПР һәм КПРФ 3-нче һәм 4-нче булып язылачак. Татарстан президентын һәм 3-нче чакырылыш Яр-Чаллы шәһәр советына депутатлар сайлау 13 сентябрьдә булачак. Наил Мәгдиев башкарма комитеты җитәкчесе вазифасыннан азат ителде. Бу хакта шәһәр мэриясенең матбугат хезмәте җиткерә. Чаллы шәһәр советына депутатлыкка кандидат булып теркәнгәнлектән федераль закон нигезендә Наил Мәгдиев сайлау нәтиҗәләрендә рәсми төстә игълан ителгәнчә шәһәр башкарма комитетында җитәкчесе вәкаләтен башкара алмый. Башкарма комитет җитәкчесе вазифасын башкаручы итеп беренче урынбасары Ринат Абдуллин билгеләнде.
15 августтан республика юлларында игътибар балалар акциясы стартала. Юл хәрәкәте миллеге инспекторлары быел җәүле балалар катнашында һәлакәтләр саны артуны билгели. Агымдагы елның 7 аенда республикада шундый 150дән артык очрак теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка артык, барлыгы исә балалар катнашында 300дән артык юл һәлакәте булган. Нәтиҗәдә 10 яшь гомер өзелгән. Акция барышында нинди чаралар үткәреләчәк? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Энҗе Шайлинага тагын 2 атнадан бу юл аша көн саен үтеп йөргә туры киләчәк. Каникуллар төгәлләнә, уку башлана. Кызлары Осло 2-нче гимназиядә белем ала, 36-нчы комплекстан мәктәпкә юл аша чыгу катлаулы. Балаларның үзләрен генә йөртергә куркыныч инде әлбәттә. Чөнки менә машиналар нинди тизлек белән киләләр, алар бит күбесе туктамыйлар да. Балалар ничек чыксыннар ул юлдан? Шуңа күрә инде менә шәһәр шушы форсаттан файдаланып, шәһәр администрациясенә депутатларга мөрәҗәгать итәсем килә. Менә шушы перекрестка, я светофор, я ясалма киртә куйсалар, без бөтен ата-аналар бик рәхмәтле булыр идек. Юл иминлеге инспекциясында әйтүләренчә, 2-нче гимназия быел хәрәкәт иминлеген тәэмин итү буенча чаралар күреләчәк мәктәпләр исемлегенә кертелгән. Академик Королёв урамы ягыннан яңа төр юл билгеләре куелачак. Алар яктылык кайтаручы катлам белән ясала. Шулай ук бирегә юл билгесе дә ясаячаклар. Менә Чулман проспектында ясалма киртә кую планда каралмаган. Со стороны Чулмана не предполагается установка ограничителей скоростного режима. Чулман проспекты ягыннан ясалма киртә куелмаячак. Чөнки мәктәпкә бу проспект ягыннан төп күрү юлы түгел. Балалар Академик Королёв урамы аша йөри. Анда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы тәэмин ителәчәк. Мәктәпкә бару юлларында балалар куркынычсызлыгы тәэмин ителми торган учреждениялар шактый. Аларның берсе 77-нче гимназия. Бердә уку йортына керү юлында куе агачлар үсә. Юл билгеләре күренми диярлек. Зебраның нибары бер сызыгы калган. Бер ел инде без зебрасыз яшәдек. Балаларга бик куркыныч юл аша узырга. Көз көне һәм кыш көне бик караңгы була. Караңгы иртә төшә. Шуңа күрә балаларга юл аша чыгарга бик тә куркыныч. 77-нче гимназия янында да балалар куркынычсызлыгы тәэмин ителәчәк. Исемлектә барлыгы 24 мәктәп. Бу хакта суд карары бар. Аларның исемлеген сез экраннарыгызда күрәсез. Программа кысаларында яктырткычлар урнаштыру, юл билгеләре кую, кичләрне тәртипкә китерү кебек эшләр каралган. Автомобиль юллары предприятиесендә хәбәр итүләренчә, юлчылар мәктәп яннарына инде алдагы ял көннәрендә үк чыгачак. Эшләрне 1 сентябрьгә кадәр төгәлләү бурычы куелган. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачеев, Орат Закир, Шылытова, Ямалыклар. Беренче телеграфтан алып түгел ачык күрсәтә торган телевидение һәм мобиль 4G интернетка кадәр. Таттелеком республиканың коммуникация базарында эшли торган универсаль операторы сыйфатлы һәм яхшы югары сыйфатта тәкъдим ителә торган хезмәтләр арттыру максатыннан күп кенә эре проектларны тормышка ашыра. Иң эре масштаблы телекоммуникация проектларының берсе җепселле оптик линиялар үткәрү һәм чаллыда кабельле телевидение төзү. Бүгенге көндә челтәрләр белән бөтен шәһәр һәм торак әйләндереп алынган. Таттелеком республика шәһәрләре өчен социаль мөһим проектларда актив катнаша. Алар арасында бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру һәм сайлаулар вакытында видео күзәтүне оештыру. Электрон белем бирү проектын тормышка ашырганда җипселле оптик элемтә линияләре белән 70 мәктәп тәэмин ителде. Тагын бер мөһим проектларның берсе куркынычсыз Татарстан. Яшәүчеләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен компания торак йортларга һәм подъездларга видеокамералар урнаштыра. Основной проект, который реализует наша компания. Бүгенге көндә безнең компания тормышка ашыра торган төп проект Татарстан яшәүчеләрен мобиль элемтә белән тәэмин итү. Бу уңайдан зур планнар бар. Хәзер без зур эшлек операторлары белән тигезләштек. Авыл һәм районнарда мобиль элемтә һәм интернет урнаштыру буенча без өстенлекләргә ия. 2015 елның ахырына компания халкы 250 кеше булган торак пунктларның барысында җипселле оптик элемтә линияләре белән тәэмин итү бурычы куя. Шул исәптән интернет аша секундына 100 мегабит тизлектә мәгълүматлар тапшыру мөмкинлеге дә булдырылачак. Берничә минуттан соң очрашырбыз алдагы минутларда. Табигать сагында торучылар өчен яңалык, экологиягә зыян салынган очракларны хәбәр итүчеләргә матди ярдәм күрсәтеләчәк. Организм өчен нинди бал файдалы? Балны сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Хәбәрчебез материалында.
укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Сіз Шолы ТВ телеканалын қарайсыз, дәвам етеміз. Қайыр нәрсеге сақшыл халықны яңалық көтә 1 августтан экология министрлігі табиғатқа зиян салынған ұшырақны хәбәр етушілерге материал ярдәм көрсәтешек. Мұндай система әлі Татарстанда ғана кіртілген һәм оннан яхшы гына акча да эшләп була. Тәртип бозылу очрагын хәбәр иткән кеше 1000 сум акча ала. Бу исә республикабыз тагын да чистара төшәр дигән шаныш уята. Гез поселогында урнашкан зират мәшһәр аланын хәтерләтә. Монда ни генә юк. Шишәләр, шприцлар, иске видеодисклар, сумкалар. Саҗидә Сабированың монда әнисе һәм кайнанасы җирләнгән. Кай вакыт шушы чүпчарлар арасыннан каберлеккә якын барлык түгел ди ул. Монда бишләр җириләр, алар монда яшиләр, алар монда матрас алып килгәннәр, аларның пуховиклары, телогрейкалары, аяк киемнәре невозможно үтеп булмый. Нәрсә дип әйтергә дә белмим. Кемгә әйтергә? Мондый тәртип бозуларны экология министрлыгына хәбәр итәргә мөмкин. 1 августтан табигый ресурслар турындагы законны бозу очракларын теркәгән кеше матди ярдәм алачак. Тиешсез урында кемнең дә булса чүп калдырганын күргән очракта видео яки фотога төшерәсең. Иң мөһиме, тәртип бозучының исем, фамилиясын яки телефон номерын язып алырга кирәк. Барлык мәгълүматларны экология министрлыгына җибәрәсең. Алар өчен 1000 сум күләмендә акча күчерелә. Самое главное, чтобы на фотоснимках или на видеоматериалах были запечатлены нарушитель. Иң мөһиме фотосурәттә һәм видеода тәртип бозучы танып булырлык итеп төшерелгән булсын. Әгәр ул автотранспорт белән икән, аның машина номеры укылырга тиеш. Республика бюджетыннан Татарстан халкына материаль ярдәм өчен 5 миллион сум акча бүленгән. Әгәр тәртип бозучыны көн сайын тапсаң, яхшы гына акча эшләү мөмкинлеге бар. Кайбер шәһәрдәшләребез бу эштә инде җитезлек күрсәтте. Шунысын искәртергә кирәк. Тиеш булмаган урында чүпчар ташлау гына түгел, табигый ресурслардан законсыз куллану очрагы да карала. Мәсәлән, рөхсәтсез алынган ком, җир һәм нефть. Алга таба эш тикшерү органнарына эләгә һәм закон бозучыларны акчалата штраф көтә. Номера, кто что тут делает, не стал спорить, приехал здесь, как бы сообщил. Кагыйдә бозу очрагы турында хәбәр итүнең 2 юлы бар. Мәгълүматларны экология министрлыгына алып килергә яки материалларны экраннарда күрсәтелгән электрон сайтка җибәрергә кирәк. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Шоллы ТВ яңалыклар. Пушкин туталышындагы сәүдә үзәгенең бер өлеше законсыз эшләп буенда 7 ел дәвам итә. Суд прокуратураның үзәк эшчәнлеген туктату турындагы дәгъвасын канәгатьләндерде. Май аенда бу хакта карар да чыгарылды. Тик сәүдә үзәге бүген дә эшчәнлеген дәвам итә. Аның җитәкчелеге сүзләренә караганда, документлар хәзер башкарма комитетта. Документы находятся в исполнительном комитете города. Документлар бүген башкарма комитетта киләсе атнада үзәкнең бер өлешен куллануга тапшыру буенча рөхсәт алырга җыенабыз. Сәүдә үзәге законлы төстә эшли башлаячак.
Кама елғасында ират мәйті табылды. Шахитлер бұл қорқыныш табылдықны су құйынырға ярақсыз орында өзек урамда пляжда көрелер. 60 яшьлек ират 3 күн әлік хәләк болған текшіру барышында оның спиртлы ішімлік қолланғанында ашықланды. Эти 3 дня были поисковые. 3 күн izledik, bir nişikte таба алмадық. Қалқып шыққаш таныдылар. Суға батушы яңа шәһәрдә яшәгән. Яр буенда киеме һәм аракы шешәсе калган. Перинаталь үзәктә яңа технология куллана башладылар. Ул баланы операция юлы белән тапканда, аны канны күп югалткан вакытта кулланыла. Җиһаз аутогематрансфузия дип атала. Исеме катлаулы булса да, гади, ләкин бик мөһим функцияны үти. Ул операция вакытында югалган канны җыя, аны эшкәртә һәм хатын-кыз организмына кире тапшыра. Процедура это занимает по времени столько, сколько нужно. Аппаратның үстенлеге шунда донор каны таләп ителми. Операциядан соң кан күчергәндә була торган өзлегүләр, шулай ук донор каны белән күчәргә мөмкин булган барлык йогышлы авырулар юктыру куркынышы кими. Сыйыр майы шын булмаса, кеше организмына начар йогынты ясый. Кибетләрдә аның төрләре бик күп. Начар майны яхшысыннан ничек аерырга? Буларак безнең алдагы материалда. Кибет киштәләрендә бүген сыйыр майының ассортименты күп төрле. Алар арасында шын ак май булмаганнары да шактый. Алар спред дип атала. Бүген чаллыларның майны менә шундый прибор белән тикшерү мөмкинлеге булды. Аның ярдәмендә теләсә кайсы майның составын тикшереп була. 3 төрле майны тәлинкәгә салалар һәм аппарат эченә куялар. Ультрафиолет уты астында анда кисәкләрнең төрле төстә булуы күренә. Если сливочная масса. Әгәр ак май табигый һәм сыйыр каймагыннан гына торса, аның төсе сары була. Ә инде үсемлек майлары яки башка компонентлар өстәлсә, зәңгәр су төскә керә. Составында үсемлек майлары булса, димәк продукт натураль түгел. Мондый ризыкны табиблар ашарга киңәш итми, чөнки мондый компонентлар кеше организмында эшкәртелми. Алар кан тамырларында, йөрәктә, бавырда җыелып бара. Мондый товарның бәясе дә күпкә эшсезрәк. Экспертлар әйтүенчә, майның 200 грамм бәясе 60 сумнан да эшсез була алмый. Масло не должно быть дешевым. Май эшсез булырга тиеш түгел, мин бәясенә һәм тәменә карап алам. Попробовал деревенское. Менә хәзер авыл майын кабып карадым, миңа ошады. Шуны гына алыр идем, чөнки май 82%-тан да ким булмаска тиеш. Я выбираю. Мин һәр вакыт Татарстанныкын сөйлим, үзебезнең җирлектә җитештерелгән продукцияларны гына алырга тырышам. Теләгән һәркем майны тикшереп карарга һәм шаллы сөт ризыкларынан авыз итәргә мөмкин. Якын арада мондый җиһазның сезнең үй янындагы кибеттә дә булуы ихтимал. Илсия Валиуллина, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ яңалыклар. Умартачылар өчен уңы җыючыры бу ялларда Чаллыда бал ярминкәсе оештырыла. Иртәгә Азатлык мәйданында иртәнге 8-дән алып кичке 5-кә кадәр диетик ризыкның төрле сортларын сайлап алырга мөмкин булачак. Быел юкә балы бик аз, ә менә кара балайныкы уңды ди умартачылар. Ә менә организм өчен иң файдалысы чәчәк балы икән. Бал җыюның серләре белән безнең чираттагы сюжетыбыз геройлары да таныштыра. Мөслимнән безнең хәбәрчебез репортажы. Быелга юкә балын суырттык та менә агызабыз. Менә өлгергән бал колактан үзелмичә сузылып агырга тиеш. Һәм дә колакка бөтерләргә тиеш. Ул вакытта ул балда суы әз була һәм бик тә өлгергән бал була. Фазуллиннарның 500-дән артык умарталары бар. Бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр эшлиләр. Гаилә башлыгы Ришат Сорман егет умартачылар нәселеннән бу эш белән 30 елга якын шөгыльләнә. Ике уллары да умарталыкта үскән. Без ике корпус ялар белән эшлибез. Сүләренә кешеләрнең тагы магазин куябыз. Һәм без прицеплар белән күчәбез. Басудан кайтканда бал 50% влага, 50% нектар була. Ул аны юка итеп таратып куеп, артык влагасын парга әйләндерә. Күп вакыт була кешеләр менә шушындай печатләнеп бетмәгән рамны алып суыртсаң, монда влага күп буладагын бал кышка сакларга ярамый, ул үскә сыйыгы җыгып эши торган була. Шуның өчен балны суырткан вакытта обязательно менә шушындай печатләнеп биткән рамлар белән суыртырга кирәк. Соңгы елларда басуларга чүп үләннәренә каршы күп төрле агулар сиптерелә. Булар бал өчен иң зыянлысы. Умартачылар тагын бер серне ачтылар. Басудагы рапс һәм көнбагыш эләксә, бал тиз утыручан була икән. Иң башта әти башлап җибәрде инде. Шуннан соң ул безгә бүлеп бирде умарталыклар. Һәм абыйда да үзенең умарталыгы бик зур, минем дә үземнеке, әтинеке дә. Әни инде безнең шөгыльләнә
Балын сату белән. Бал вакытына әзерлек ел буе бара. Иртә яздан умартачылар балны халыкка сату өчен әзерли. Һәрбер умарта тотучы елына 2 тапкыр үлгән кортларны ветеринар лабораторияга тикшерергә бирергә тиеш. Бал сатучыларның һәрберсенең булырга тиеш паспорт пасеки. Ул паспорт пасекида билгеләнә лаборатор исследованиялар, инфекционный һәм паразитар авыруларга каршы экспертиза үткәнлеге. 15 август көнне шәһәрнең Азатлык мәйданында бал ярминкәсе узачак. Яңа уңышны иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә 22 август көнне кабат оештырылачак. Илсия Валиуллина, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. Безнең яңалыкларны сез tvchilny.ru рәсми төркемендә сез карый аласыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-дә, 16 сәгатьләрдә бары тик Чаллы ТВ, ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек яхшы кайф бүләк итә. Алда безне яллар көтә, рәхәтләнеп ял итегез, көч топлагыз. Дүшәмбе көнне янәдән Чаллы ТВ каналында без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Үзегезне саклагыз, исән буласыз.